24 aprelda biz ertangi soat 9da Toshkentdan Samarqandga qo'zg'aldik. Bizning yangi Qozog'istondan Nastya ismli bir shivir qiz elakdi. U kemada yüzü bo'yicha sportsmenka bo'lib chiqdi. Karimning shu qizga ko'zi tushib, 3 soatlik yo'l sezilmay qoldi. Samarqand temir yo'llari vokzalına kelib tushu bilan biz Yandex taksiga tuyulib sapirtdik otelga. Otelni biz booking aşağı bronировать etib qo'ygan edik. Oqshani borg'ach to'ladik. Rustam, qo'y ketdi. Otel bizga 3 sutkaga $159, ya'ni 13,000 so'mga tushdi. Samarqandдағы біздің бөлме 4-ші Амина Бану деген отель. Центрдан жырақ түгел. Мына көрсетем, бұл семейный суперлюкс. Да 4 кровать. Біреу, екеу, үшеу, 4-ші зор. Телевизор. Ванная комната. Сухойнарға. Чиста. Отельға барып кіру білән, отельнің қожасы ошаққансыздар деп, бізді таксиға отыртып, кафеға ұзатты. Кафенің исемі Ульфатлары. Мен ревизоры болсам, кафеға 3 бал беререйм. Чөнки моторлыққа мотор, әміне ошамлықлары бізге ошамады. Кетірділер баранина, тандыри. Онларда ни түтін тәмі болмады, суда пішкен ит кебек болды. Бізге ошамады. Екінші жерде болса ошағыз. Онда барып та ермәгіз. Әзмәс тамақ тойғаш, ош қазан ішләсін деп, Самарқанд орамларына шығып кеттік. Ондағы моторлық, яшіллік. Самарқанд ең яшіл шәһәр Өзбекистанда. Yol бойында тытовник ұшырады, шерешне ұшырады. Оларны әзмәс шында ошап бардық. Бара-бара бәрәнләр көрдік. Бәрәнләр безнеке кебек түгел, икенче төрле. Ай-ай. Ширеген жері болса. Ишәктә тұрайы басып, бәйләнеп қойылған. Оны да қорап кеттік. Және мұнда ошарға да бір үше бұл мұнда. Kulakları böyle değil mi? Kesilgen ne? Осленок. Нет, сейчас мы делаем. Осленок, значит, осленок. Может, это осленок. Айтып, әйбәт кенә отельгә кайтып җиттек. Кай килдең, Ларис? Самаркандка келдек. Мәриям, кайда йөрисең син? Самарканда. Самаркандта йөрисеңме ни? Әминә, сәлам. Снимаю я тебя. Отельнең хуҗасы кызына багышлап, Әминә дип исем биргән. Отельдә бик яхшы тәкъдим итә алам. Ничек кай киттең, шулаймы ни? Кич белән бүлмәдә өйгә кайткач та ятырбыз әле дип, отель тирәсендә йөреп керергә тышка чыгып киттек. Матур mu oğlum? Ay çiçeğim. Матур. Отельнең урыны шул кадәр уңышлы булып чыкты. Biz bir кичтә Әмир Тимурның мавзолеенда, Тигр паркында каштаннар чәчәк атканын күреп гаҗәпләндек. Карагыз, нидер агач чәчкә ата. Кәрим, сәлам. Кәрим. Середину выйдем. На середину выйдем. Давай.
Görünmeysin sen. А теперь видно? Видно, отойди. Вот сейчас видно. Görüyorsun kaldı. Молодец. Koyda sen. Ташкент'da, Yok, Taşkent tugul bu. Bukhara'da, Yok, Bukhara tugul bu. Vyetnam'da, Yok. Ne diye şakardasın? Moskova'da, Ha? Moskova'da, Yok. Ne diye şakardasın? Kırım'da, Yok. Taşkent'da tugul koyda sen. Soç'ta, Yok. Ha, kaldırıp gitmemizin etmesen. Ne diye şakardı? en Samarkand'da. Yok, anlaşıldı. En Taşkent'da. Sıramadın mı? Не ответил. Ha. Ha? Endişme demek. Milan. Bir palta şaşlık kup metre? 20 tысяч. 20 тысяч ул безнеңчә %48 сум була. Шашлыкның палкасы зур түгел. Бер кеше өчен 2 палка кирәк. 300 сумга ашап, туеп чыгарга була. Шулай итеп, атлый торгач, Самаркандның Регистан дип аталган шәһәр мәйданына барып җиттек. Анда кичен матур иллюминация кабызганнар. Музыка җырлаталар. Шуны карап, күңел булып кайтып яттык. Икенче көнне йокыдан торгач, иртәнге ашка төштек. Хатайның хуҗасы исеме Бахтияр бик ачык кеше булып чыкты. Безгә кичә ульфатларда ошамаганын белеп, бик нык борчылды. Безнең белән бераз сөйләшеп, хәлләрне белешеп, киңәшләшеп утырды. Шуннан бу малай безгә турист белмәгән бер җирнең адресен бирде. Мактай мәхәллә эчендә СССР заманынан бирле эшләй торган җир ул дип. Кичә йөргән җирләрне көндез караек дип без шул якка таба чыктык. Беренче итеп бездән уң якта урнашкан Рухбат дип аталган комплекска кердек. Ул җирдә бер мәчет һәм мавзолей төзелгән. Мавзолей 1380 елдан бирле ук үзгәрмәгән нигез мизгеле дип язылган. Анда Шейх Буханеддин җәмәгать һәм дин эшлекләре күмелгән дигәннәр. Шунда ук мавзолей җирлегендә бәләкәй сәүдәгәрләр дә урнашкан. Бик ачык күңелле апалар бер икесе белән сөйләшеп тә киттек әле. А вы откуда? Да. Я здешний. Здешний? Самарканд? Вы тоже таджичка? Selam aleyküm apa. Allah yerden birsin. Sağ ol. Ne pişiresin? Burada Özbek, Tacik plov. Özbek. Samarkandский plov. O Samarkandski katlı da. Ha? Katlı Samarkandski Да, plov. tatlı. Да. Şirin mazali plov. Mavzaley? Şirin. Mazali. Mazali. Nima deydi? Очень вкусный. Aa, Да. Очень вкусный таджикский плов, самаркандский. Баранина с говядиной вместе. iki türlü it bilen temnirek bu. Siz taджичка mı? Я таджичка. Özbekçe anlıyorsunuz. Anlıyorum. Biraz anlıyorsunuz. Добрый. Yakşı anlıyorsunuz. No, siz malatsi. Çok güzel. Rusçada Biliyorsunuz. çok güzel söylüyorum. Oo, Türkçe de biliyorsunuz. Rusçada az biliyorum. Oo, Seriallerini çok seviyorum. hoppa. Buldurasız. Sağ ol. Teşekkür ediyorum.
Балдырды да сиңа урыслар. Бу апа белән сөйләшеп күңел булгач, киттек бөек полководец Әмир Тимурның мавзолеена. Монда 1405 елда Тимурлан үзе җирләнгән. Ул кеше, мин аңлавымча, башкортларның Салават Юлаева кебек милли герой. Европа илләрендә хәтта яулап алган. Тик менә ул 100 тапкыр текәрәк. Тамырлар бер булгач, ул безнең дә герой була инде дип мин уйлап куйдым. Бара торгач, без теге мәхәллә кафесына барып җиттек. Аның адресы Ширакчи урамы 33-нче бина була. Бахтияр монсын юкка мактамаган. Әнигә кайтып ашаган заман булдык. Бу кафены сезгә дә тәкъдим итә алам. Көчкә өстәлдән торып киттек. Тәмле әбиттән соң без туп-туры Регистанга таба кузгалдык. Керү хакы 50 000 сум үзбекский, безнеңчә ул 370 сум була. Бәбиләргә бушка. Оралы миңа, bir yüzовый күзләрең белән. Төшереп алаймы, һәй. Син бигрәк серьезный. Регистан эчендә 3 мәдрәсә урнашкан. Олугбек мәдрәсәсе 15-нче гасырда төзелгән. Илләкәри һәм Шидор мәдрәсәсе 17-нче гасырныкылар. Бу ансамбль ЮНЕСКО мираслыгы исеменә кертелгән. Тиләкәри мәдрәсәсендә мәчете дә урнашкан. Ул мәчет, дуслар, телне йоттырырлык, матур. Без 2016 елда Каирда бөек пирамидаларны күрергә барган идек. Так вот, ул пирамидалар бу мәчет янында гади таш өеме генә. Юкка үзбәкләрне тырыш халык дип әйтмәгәннәр икән. Бу чынлап та таң калдыра. Кем Самаркандта була, бу җиргә берүк кермәй китмәгез. Самаркандның Тиләкәри мәчете 5 йылдыз сиңа. Солнце светит кругом, а тень от них показывает, сколько время. Куда поехали? Ничегенде без Самарканд базарын күрмәйбез дип, электробуска утырып җилдердек Сияпский базарга. Базар гөрли, базар кайный. Анда Лариса ычкынды. Яшик-яшик җиләк җимеш алып күңеле булды. Арып, талып, отельгә кайтып аудык. Кичтә төн булды. 3нче көнне иртә белән якындагы Наваи исемле үзәк паркында йөреп килергә булдык. Интернет төшерә янында. Ширәк белән йөри Самаркандта. Кызый-мызыйлар. Үлән җыялар, караса.
Assalamualaikum. Gelelim onda. Nerede hoşuyorsun kızım? Temne mi marojne? Temne, yaratasın mı? Yaratasın. Bunda şey mi? Hayır. Şey. Marojne temne, Meryem yarata. Samarkand'ını yaratasın mı? Yaratam. Yaratasın. Nanda mı? Давай. Ya prikinde bu. Meydan qarasa indi usia bu ağaçtan kıyılgan bit. Elmir'nin başına zagarak itip alırga oy keldi. Ул futbolkaсын салдыу белән барда йөргән кызлар шок катып карап китә башладылар. Эльмир кыенсынып ирек киенеп куйды. Загарак итеп йөрергә монда ярамай агырсың дип без уйладык. Дуслар, кем белә, Үзбекстанда законнар нинди? Ошарга әбиткә мандарин кибете янында урнашкан Шахтер кафесына кердек. Ул Бустан сарай урамы 32-нче бинада урнашкан. Данлыклы самаркандский плов ашап карадык. Ул бик майлы булып тоелды. Ташкентныкы җиңелрәк үтте. Кафе шәп, монда кереп ашарга була. Ашаганнан соң аяклар талгач без отельгә кайттык. Кем нәрсә загарать ятырган монда? Эльмир, меня кояшка ятасың монда? Как загорнешь? Кәрим, кил монда, oğlum. Кил. Salam alaikum. Kalian cek. Mitis. Gittik, ağaç kırı. Иртәнге юл алдыннан тышка чыгып кич утырып алырга булдык. Эльмирның паркта бүген загарать иткәнен искә төшереп, самаркандский лепешка бәрдереп көлешеп утырдык. Руки вверх. Бар. Я ул вообще без эмоций. Караган бу жара балага. Бу вадик шортак загарать. Düşe kırayımda hatırkası. Şöyle figya var. Yoğunluk bile ne? Üçe iki baba. Ha dikari diyenler böyle. Bu fark gelirken bir başlıyorsunlar. Отельгә кайтып, кичке чәйне эчеп алырга булдык. Или вот что будешь пить? Да, Карим? Да? Ничего не будешь? Кәрим. Кил монда. Анда бабай бар. Кил монда. Какой бабай? Бабай кандай бар. Какой бабай? Ите язлам пелеки малайга икән. Айы, койды. Бабай, Юк анда бабай. Это как шоколад. На. Это другое. Похоже, именно. Похоже.
Покупай только узбекским. Хорошо, это что ли? Это ничего купай. Это пакетик. А ты это ничего купай, но похож. Не, алып қоймын да. Хаймир шöyle. Al zilyanı şey. Assalamu alaikum. İlmir akaga şey zamağanlar mı mesela? İyi kara İlmir mi? Şeyleri temin yaşıyor. Bizde anlatın şey bunların. Men sen aşı yasamasam sen aşı diye yaşası yok. Erten ertök taksiga o'tirib, shoptiq qildi vokzalga. Все, Samarqanddan ketamiz. Buxaraga. Buxara, ket biz. I don't wanna break your little bubble, but you gotta wake up to reality. 'Cause I can see in your eyes, your head is full of dreams. Tears are a proof of failure. You just gotta let them flow without judge. There's so many ways to be happy. You can do whatever you like. You don't have to be ready. You just gotta trust the right. Naqshadi. Ummatov yashil. Demni o'qitaman. Нәтиҗә ясаганда бу шәһәргә аналыклар юк. Самаркандка 3 көн ул әлбәттә әз булды. Монда килсәгез ким дигәндә 1-5 көн бүлергә кирәк булыр. Рәхмәт бу видеоны караганыгыз өчен. Миңа язылырга онытмагыз.